الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون يا أيها الذين آمنوا قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم وما يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Рамазан ае килгәч, Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләм менә бу сүзләрне әйтәдер. Иза кана аввалу ләйләтин мин шәһри Рамазан суффидат аш-шаятин ва марадатул җин ва уллик ва гулликат абвабун нар фалам юфтах минха баб. Рамазан ае килү белән Зур куәтле җиннәрдән шайтаннарга богау кидерәләр. Җәһәннәм ишекләре ябылып, бересе дә ачылмый. Ва футихат абвабул җәннәти фәләм юглак минһа баб ва юнади мунади я багияль хайр акбил. Җәннәт ишекләре ачылыр һәм бересе дә ябылмас һәм әйтелер: Я игелек теләүче, дәвам ит. Я изгелек кылырга теләүче, дәвам ит. Намаз укучы, дәвам ит. Коръән укучы, дәвам ит. Әни-әтине хөрмәтләп йөрүче, дәвам ит. Аллаһ юлында сарыф итүче, дәвам ит. Зур максатлар тормышыңда булсын, ихласлы ниятләр булсын. Дөрес ният булсын. Чөнки дөрес ният белән, кардәшләрем, бер дә каушамый торган карарлык, тәвәккәллек барлыкка килә. Һәм кайбер гамәлләр, гамәлләр без кечкенә булуына, булуына карап, кечкенә булу, булу, Гафу итегез. Без кечкенә булганга күрә, кайбер гамәлләр безгә кечкенә итеп күренер. Ләкин Аллаһ субхана ва тааля ул газамәтле, кодрәтле Раббыбыз алдында шул гамәл бөек, шул гамәл бөек булырга мөмкин. Шуңа күрә нинди генә изгелек булмасын, әйдәгез дәвам итик. Менә шул безнең Рамазан аебызда. Һәм Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи вәсәлләм дәвам итә. Я багия шәр аксир. Я явызлык теләүче, тукта инде. Намазны укымаучы, намазны камил рәвештә укымаучы, тукта инде, намазын укый башла. Камил рәвештә аны укый, укы. Коръәнне укымадың икән, укый башла. Һәм калган изгелекләрдә Дәвам ит, яисә башлап җибәр аларны, моңынчы кылмагансың икән. Ә гөнаһлар булса, гөнаһларга караган булса, тукта инде гөнаһларга карама, күзеңне төшер. Бу Рамазан аеннан башлап. Валиллахи утакау минән нар ва залика куллу ләйлә. Һәм Аллаһыда җәһәннәм утыннан котылган кешеләр булыр. Аллаһ Раббыбыз һәрберебезне шулардан кылса иде. Һәм ул җәһәннәм утыннан котылу Рамазанның һәрбер төнне булачак. 30 яисә 29 көн буе, төне буе Аллаһ Тәгалә җәһәннәм утыннан кемнедер саклап калыр, коткарыр. Һәрберебезгә дә шулардан булырга Аллаһ насыйп әйләсә иде. Игелек кылучылардан кардәшләрем булыйк. Чөнки Рамазан ае ул чисталык ай. Гөнаһ гафу итү ае. Һәм кем дә кем шул айга җитте. Ләкин Аллаһ субхана ва тааля гафу иткәнчегә кадәр аны бозган булса, ул зур хәсрәттә булачак. Чөнки Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи вәсәлләм бер хадисендә безгә аңлата: "Рагима анф раджулан раджулин зукирту индаху фалам юсалли алейя". Борыны комга батсын. Ягъни шундый дәрәҗәдә кешенең хәле хәсрәттә булачак. Мине искә төшерделәр аның янында, ә ул миңа салават укымады. Ә ни өчен кардәшләрем хәсрәттә? Чөнки әгәр дә без Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи вәсәлләмгә бер тапкыр гына салават әйтсәк, саллаллаһу алейхи вәсәлләм, Аллаһ Тәгалә ун әҗер язып куя, язып куя. Ун гөнаһ гафу итә, ун дәрәҗәгә күтәреп тә куя. Бу хәдисләрдән чыгып, әлбәттә. Шуңа күрә кеше, әлбәттә, хәсрәттә. Ва рагима анф раджулин дахаля алейхи Рамадан фансалаха кабла ан югфара лах. Борыны комга батсын, шундый ук хәсрәттә булыр ул. Рамазанны каршы алып озатты, ләкин аңа гөнаһтан бер нәрсә дә гафу ителмәде. Ягъни бу кеше я ураза тотмагандыр, я нияте дөрес булмагандыр, теге беразына фигурымны рәтлим дип уразасын тота башлагандыр, бәлки. Ә бит ният Аллаһ ризалыгы өчен булырга тиеш. Я бозган, сәбәпсез бозган. Әлбәттә, беләбез, әгәр дә авырып китте икән, бозырга рөхсәт. Ләкин бу бернинди сәбәпсез уразасын бозган, яисә ураза вакытында, Рамазанда гөнаһлар кылып яшәгән, яисә гөнаһында дәвам иткән. Варагима анф раджулан адрака индаху абаваху аль-кибара фалам юдхилаху аль-джанна. Борыны комга баткан булсын. Үз әни әтиен олы яшьтә күрде, ягъни алар яшәделәр аның белән, яисә яшәгән булдылар, үлмәгән иделәр. Олы яшькә хәтлек җиттеләр, ләкин ул җәннәткә кермәде. Нинди мәгънәдә килә микән? Ягъни шуның белән файдаланып, әни әтием исән әле, олы яшьтә, әйдә мин аларга изгелек күбрәк кылыйм, алар аша җәннәткә керер өчен. Менә шул фурсат белән ул файдаланмаган булды һәм җәннәткә кермәде. Шуңа күрә ул, кардәшләрем, хәсрәттә. Чөнки Бәлки, намаз гына түгел, әлбәттә, намаз да, ураза да, хаҗ да, зәкят тә, бәлки әни-әтиләребез дә безнең җәннәткә ишек. Аның турында без кайбер очракларда онытып җибәрәбез. Тавышны күтәргәндә, яисә алар безгә без яратмаган сүз ишеткәндә, Без бит олы яшьтә бит инде, бездә гаилә дә бар, бала да бар, мин, мин дип йөрибез. Әниң, әтиең карт рәвештә әйтә, улым, менә болай эшлә. Кая инде, без бит инде бөтен нәрсә беләбез. Юк. Тыңларга кирәк. Хәтта Абу, Абу Ханифа да үзе галим буларак, әнисе яратадыр бер галимне. Ә теге галим инде дәрәҗә буенча түбәнрәк иде Абу Ханифадан. Ул әйтәдер Абу Ханифа, бар теге галимгә менә бу сорауны сора. Әбу Ханифа әнисен тыңлап, әйтмәде әнисенә, мин бит анардан белемрәк, нирәк, юк, әнисен тыңлап, китте сорарга тегедән. Кара, ди, мин әним әйтте, ди, менә шуны сорарга синнән, ди. Ул аннан сорады, теге галим җавап бирде һәм Абу Ханифадан сорады, менә бу җавап дөресме? Үзеннән Абу Ханифадан сорады, менә бу җавап дөресме? Теге әйтә, әй, дөрес, менә шул җавап булыр дип, теге кире кайтып китте әнисенә. Доклад бирде теге армиядә шикелле. Бу хадис җәмәгать кардәшләрем Муслимда, Әхмәттә һәм Тирмизидә килә. Шуңа күрә, әлбәттә, әйтергә мөмкин, бездә бит гөнаһлар күп. Ничек? Пәйгамбер Мухаммад саллаллаху әйтә, "Куллу бни Адама хаттаун ва хайрул хаттаин ат-таввабун." Ат-таввабун. Һәрбер адәм баласы хата кылучы. Ләкин хата кылучылар арасында иң хәерлесе тәүбә кылучы. Һәм менә шул Рамазан ае фурсат тормышыбызны рәтләп җибәрергә. Шуңа күрә, кардәшләрем, әйдәгез йөрәгебезне Аллаһка ачыйк. Йөрәгебезне Аллаһка ачып, аның бәрәкәтен алырбыз, Аллаһ бирсә. Әйдәгез гөнаһтан, гөнаһ кылу халәтебездән Аллаһка итагать итү халәтенә күчик. Әйдәгез Явызлыктан игелеккә күчик. Нәрсә көтәбез? Рамазан ае ул бензозаправка шикелле үзебезгә. Әйдәгез, башлап җибәрик шунардан. Аллаһка тапшырып. Әлбәттә, кемдер әйтергә мөмкин, мин бит намаз укымыйм, болай тегеләй, гөнаһларым бар, ничек ураза тотырга? Әгәр дә без мусульманнар, намаз укымасан да, барыбер ураза тоту фарыз булып тора өстебездә. Әгәр дә кеше аракысын да эчсә, мин әйтмим рөхсәт дип, юк. Ләкин аракы эчүе Рамазаннан бушатмый. Рамазан барыбер, әгәр дә ул мусульман, аның өстендә. Шуңа күрә кешеләр арасында хата фикер йөри. Әгәр дә башласам, ди, моны эшләргә ярамый, тегене эшләргә ярамый. Ну, кардәшем, әгәр дә син мусульман булдың икән, болай да ярамый син, укысан да, укымасан да. Ураза тотсан да, тотмасан да, барыбер аракы эчәргә ярамый. Ураза тотсан да, тотмасан да, намаз укысан да, укымасан да, барыбер син әни-әтиеңне хөрмәтләргә тиеш, күрше хакын белергә тиеш. Туганнарга, кардәшләргә, хәтта белмәгән кешегә карата яхшы холыклы булырга тиешсең. Бу динебез шуңа өйрәтә. Шуңа күрә, кардәшләрем, әгәр дә файдалансак, Аллаһ Тәгалә әле безгә бонус та биреп куя. Карагыз. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи бер хадисендә әйтә: "Ман сама Рамаданан иманан ва ихтисабан, гуфира лаху ма тaqaddama мин занби". Рамазан аен уразаны иман ва өмет белән, иман нинди иман? Менә шул Аллаһка иман беренче булып тора. Икенчесе менә шул ураза тоту Аллаһыдан әмер дигәненә дә иман. Һәм вахтисабан, ягъни өмет белән, расчет белән көтәбез, ул көтә Аллаһыдан әҗир савабын, Аллаһыдан бүләген тота, көтә, ураза тотып. Иманан вахтисабан, иман белән һәм менә шул расчет белән көтеп Аллаһыдан әҗерен, гуфира лаху ма тақаддама мин забих, анарга элекке гөнаһлардан гафу ителер. Бу гына түгел. Ман кама Рамаданан иманан ва ихтисабан, гуфира лаху ма тақаддама мин замби. Рамазан аен иман ва өмет белән басып чыккан кешегә элекке гөнаһлар да гафу ителер. Монда сүз таравих намазы турында бара. Ястү намаздан соң таравих намазы укыйлар. Ман кама ләйләтәл кадри, бусы да булмаса, карагыз. Ман кама ләйләтәл кадри иманан ва ихтисабан, гуфира лаху ма тақаддама мин занби. Ләйләтул кадр төнен иман ва өмет белән басып чыккан кешегә гөнаһлары гафу ителер. Ләкин, кардәшләрем, монда кечкенә гөнаһлар турында сүз бара. Чөнки зур гөнаһлар өчен тәүбә кылырга тиешбез. Гөнаһтан туктап, Аллаһыдан гафу сорап, анарга шул гөнаһны эшләмим дигән вәгъдә биреп. Әгәр дә кеше хакы булса, шул кеше хакын да кире кайтарып гафу сорау да шарт булып тора. Шуңа күрә нәрсә көтәргә безгә? Менә Аллаһ Тәгалә безгә бу бүләк бирде. Әлбәттә, беразына куркыта, җәй бит. Ләкин кайгырмагыз. Әгәр дә ниятләребез дөрес булса, Аллаһ ризалыгы өчен, Аллаһ Тәгалә җиңеләйтә. Авыр да булса, җиңел дә булса, барыбер ул Аллаһка итагать. Ә менә Рамазан узганнан соң, аннары йөрәккә ләззәт килер. Чөнки галимнәр әйтәләр, изгелектән соң җиңеллек вә йөрәкләргә ләззәт килә. Ә менә гөнаһлардан соң, киресенчә, ләззәте китә һәм авырлыгы килә. Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә дә ихлас күңелдән бу уразаларны тотып, Раббыбыз һәрберебезгә дә бөтен гөнаһларны гафу итеп, тормышыбызны итагатькә борып, итагатькә борып, үзебезнең дә, гаиләләребезнең дә һәрберебезгә дә бәхеткә ирешергә насыйп әйләсә иде. Субханакә Аллаһумма бихамдик. فأهل الوفاء كلو